2009-жылы, 2010-дан соң 2010-жылы, хаминде мына 8 жылдан соң ягадан кубокның Қазанға кайтуы біздің үшін бик зор шатлыклы вакыйга болды. Хам әлбәттә, капкада біздің Эмильнең тұруы, өзебездің Ашшай әйтерін капкада тұруы, хоккейст арасында біздің Ашшай исемінің яңғырауы біздің үшін тағы да зорға құрылық болды. Эмиль, бик зор рахмет сиңа шушы хизмәтләрегез үшін. Біз сізді шушы зор бүләк белән тәбрик итәбез. Хам әлбәттә аның Ашшайға алып кайтуы біздің үшін мына балаларыбыз үшін, ветераннарыбыз үшін, һәр бүгінгі көндә спортны яраткан һәр кем өчен зур вакыйга. Бик зур рахмәт. Киләчәктә дә матур шулай бергәшләргә безнең менә драконнарыбызның, ястребларыбызның яхшы итеп уен күрсәтүләре, аларның драконнарыбыз әле бу ел үзләренең менә бер ел үзләренең зурлар егетләр белән уйнап та Россия буенча икенче калуларыбызның шулай зур шатлыклы вакыйга. Ястреблар аларның менә аякларына, атларына бастырып баралар. Хәм ракета командасы үсеп килә. Башка командаларыбыз, ветераннарыбыз бу ел республика буенча икенче урында калдылар шуңа күрә. Барбарсалар бізің үшін бик зор шатлыклы вакыйга, һәм киләчәктә дә без бу эшләребезне дәвам итәбез.